Элеккеге традицияләр яңара. Казан хореографлары Кобан күле яр буенда Ермәк вагы халык бию буенча осталык дәресен үткәрде. Ул Самар өлкәсендә яшәүче татарларның дәртле, кызыклы биюе, гадилеге белән дә халык күңеленә якын. Самар өлкәсендә барлыкка килгән бию бүгенге көндә популярлаша һәм яңа тамашачысын таба. Импровизацияләнгән сәхнәдә 4 биюче, әйләнә тирәдә 300-дән артык кеше. Ярмәк вагы биюе дәртле, гади, шуның белән тамашачыга да ошый. Хәрәкәттә бәрәкәт проектының беренче ачылышы быелгы 2021 елда Туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елында багышланган шушы матур эш безнең дәвам итә һәм күрәсез үзегез нинди популяр була алды ул. Һәм инде менә шушы популярлыкны былтыр без сизеп алдык та шушы проектны мәктәпләргә керткән иде, Казан мәктәпләренә. Ул чыннан да ул да эшләде үз өчен. Һәм инде мин әле уйлап торам, бәлки ай сайын төрле биюләр өйрәткәнче бары тик татар биюләренә генә багышлап, менә шундый җыеннар да үткәргәдер. Ярмәк вагы бию Самар өлкәсенең Ермаков авылында барлыкка килгән. Ул бик үзенчәлекле сынау уен нәтиҗәсендә килеп чыккан. 18 яшьләре тулган яшь егетләр үкчәләре белән аяк асларыннан уза торган камчыга басарга тиеш булган. Элек ярмәк вагын егетләр генә бийсә, тора-бара яшь кызлар да бии башлаган. Бию вак хәрәкәтле, ритмлы, дәртле булуы белән дә аерылып тора. Атмосфера шәп, аяклар гөрли, проект вообще уникальный. Монда бөтен Казан җыелган дип әйтергә кирәк. Яшьләре дә бар, олылары да бар, барсы да бииләр, нәрсәдер эшлиләр. Шул хәтле шәп проект. Алда көннәрдә дә аның дәвамы булыр дип өметләнеп калабыз. Отлично, супер, мне нравится. Замечательно, я очень рада, что пришла сюда, танцую. Нет ничего вкуснее татарской кухни, нет ничего красивее татарской песни. А сегодня я поняла, что нет ничего красивее татарского танца. Хәрәкәттә бәрәкәттә дигән проект бара. Бу проект кысаларында Казанда татар телендә спорт һәм төрле иҗат төрләре буенча дәресләр үткәрелә. Бу бию бик дәртле, бию аерылып тора без күнеккән биюләрдән. Һәм без инде уйлыйбыз шушы чаралар белән татар теленә, татар мәдәниятенә һәм татар мәдәниятенең бик төрле булуына кешеләрне инандырырга һәм кызыксыну уятырга. Шәһәр халкы өчен дәресне Татарстанның иң күренекле биючеләре үткәрде. Ярмәк вагы бию, ул Самара татарлары биюе һәм аның тарихы бар. Зур матур легенда бу бию турында, бу хәрәкәтләр турында. Һәм ярмәк вагы бию ул традицион татар биюнең икенчесе татар биюе. Менә бүген без аны күрсәтәбез. Катнашучылар төп хәрәкәтне өйрәнә алды. Шуннан соң дәрес батл форматында дәвам итте. Искәндәр Гыймалдинов, Алексей Куликов, Татарстан яңалыклары.